zamandagına, häzirgi awur zamandardan gutula alahıgız. Tik siz ýaşlyk ýardamyndagına, buna uşo kıyınlıktan, üdegizde tartıp sigara alahıgız kıyın turmuşdan. Ýaşlykka ýadylygyz, ýaşlykda ukygyz, ýaşlykda taratygyz. Ýaşlyk, ýaşahyn ýaşlyk. Rahmet. Халик кесмәлдәр етіп килә. Хәзер кызлар өсөн, һылыукайдар өсөн һуңга һынау грация дип атала. Әйткәндә, Розалия, һин грацияны нисек аңлайһың? Ул ниндәй мәгънәлә? Хөрмәт, мин бит был конкурста катнашмайм. Катнашмаһаң да үзеңнең фикереңде сагалдырып кит. Мин мәсәлән грацияны булай аңлайым. Нисек? Мин грацияны матурлык, ул güzellik дип аңлайым. Һәм дөрес аңлайһың. Чөнки кызлар хәзер үзләренең буйһынын, ягъни без нигә әйткәндә замандан артта калырга тиеш түгел, без гомумән zaman менән бергә атлайбыз. Улар үзләренең буйһынын күрһәтеп, грацияһын күрһәтәсәктәр. Әйе. Буйһынын да буйһынын. Икәүләп һәзгә төшендердек. Ягъни һуңгы безнең конкурсыбыз нимәнән гыйбарәт? Һуңгы конкурс хөрмәт грация дип атала инде. Шулаймы? Дөрес. Һәм кызлар сәхнәгә рәхим итегез. Беренче номер Эльза Шаймырханова.
Ләйсәннең спонсоры Салават нефтеорг синтез берекмәһе һәм Пугачев совхозының уртак җәмгыяте Май СЯБ директоры Аминев иптәш. Алтынчы номер Лилия Расулова. Kızlar bütəgizdə səhnəyə rəhim itiniz. Ularның qarşısına Qış Bабай sığa. Біздің бүгінгі конкурс Грация. Қыздар рахмет. Рахмет, бүтәгізгілер. Хәзер гүд жюри әзерһегезме? 4-нче конкурс буенча. Без сәхнәгә жюри әзер булгансы Фәрвәз Урманшинды сакырабыз. Фәрвәз, рәхим ит. Ассаламу алейкум. Хөрмәтле олугайдар, олуг байрамыгыз белән котлайм һәм һәргә уңышлар теләйм. Һәммәгезне һәм яраткан Ярым.
Беләһеңме безгә кунакка кем килгән? Кем? Наурыз гүзәле Резида Гатауллина килгән. Сәхнәгә кызларыбызны котларга. Гүзәл Резида, рәхим ит. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Кадерле туганнарым, сезне үземнең исемемнән һәм Азатлык татар яшьләре берлеге исеменнән зур бәйрәмегез белән тәбриклим. Сезгә зур бәхетләр телим. Һәр вакытта да йөзләрегез шундый матур булсын, гүзәл булсын. Сезнең шибәр йөзләрегез безнең мусульман дөньясын гел бизәп торсын. Сезне яңа ел белән котлыйм бөтенегезне дә. Уңышлар сезгә телим. Яңа елда өметләрегез ачылсын, хыялларыгыз дөньяга ашсын. Тормышыгыз гел мул булсын, бәхетле булсын. Уңышлар тагын бер мәртәбә. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Аллаһ араны якын итеп килеп, үзегезнең фикерегезне җиткергәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Жюри агзалары күрәһең төпле фикер тупларга бергә йылышкандар. Безгә хәзер Урал моңы фестиваленең гран-прие Дәрвиш килгән. Рәхим итегез егетләр сахнага. Хау-махаға қадірлі достар. Мен бек те қуанам. Ошы біздің өткәрілген конкурсқа, ошы Холовқай конкурсына бек шәпні ол біздің тәугі конкурс. Һәм шулай бүтін болған қызларды мен құтлайым. Кеме бала еңіп шығарға тейшіндінің, еңіп шыққанды құтлайым енді. Һәммә шулай һеҙҙең бөтәгеҙҙе мин ҡотлайым. Яңы йыл менән. Хәҙер беҙҙең башҡарда йыр. Нимә тип уйлайһығыҙ? Лилия.
көп рахмат һеҙгә. Конкурс дауамлана. Kızlar da hatı bestik. Anda olar keyini bitmegen ekan. Şuga yamayık direkt. Sizin aldığınızda Başkırsan'ın atladağın artisti İşmurat İlbekov sığa şahana. Rahmat İşmurat. Kadirli dostlar, bunga məlkili bitti hazır jüri özünün fikrini yetkira. Rahmet edip. Kızlardı sakraya hürmet. Kızlardı. Kızlar sıgalarının jüriyi sıgadıktı. Kızlar sahnega rahim etigez.
Жюри ағзалары рахмет етегіз, өздеріңіздің пікіріңізді жеткізуге рахмет етегіз. Хәзер сәхнәгә спонсордар, жюри, рәхим итегез. Без хөрмәт менән икәүләп сакыра башланык. Кызлар, әйдәгез, спонсордарды, жюриде сәхнәгә сакырайык. Бөтә зур конкурстарда күк, без интелле тапшырсак бер спонсор конкурс бүләкләрен, шуннан һуң өченче, икенче һәм беренче. Шуннан һуң жюри председателе спецпризларын тапшырсак, махсус призларын. Шуңа хәзер бета концерны вәкилләре сакырыла. Улар үзләренең беренче призын бүләк итәчәкләр. Рахмет етегіз. Дорогие друзья, акционерное общество «Концерн Бета» радо приветствовать всех первых красавиц Башкортостана. От имени трудового коллектива мы хотим подарить им образцы нашей продукции. И вот этот сувенирный телефонный аппарат я хочу преподнести очаровательной участнице конкурса Лейсян. Лейсян Сунтазулова. Хәзер сәхнәгә спонсорларыбызның береһе телерадиокомпания Башкортстан. Итеп килгән яңгыр менән, хөрмәтле иптәшләр, Халыкайдар, Башкортстан телевидение хезмәткәрләре был бүләкте тапшырырга кушты. Бик тә Халыкайдарның арасындагы булган иң музыкаль Халыкайга. Ул Халыкайды без менә телевидение эшчәннәре белән бергә көншәшкәндән соң бер тавыштан әйтергә булдык: Айгөл Юсупова. Айгөл Юсупова. Хәзер сәхнәгә спонсорларыбызның береһе Башкортстан кызын сакырабыз. Рахмет етегіз. Башкортстан кызы үзенең Халыкайын атай. Ул Эльза Халыу. Эльза Шаймарданова безнең журналның тышлыгына беренче биткә төсле үрәт белән биреләсәк. Был бик арзан түгел, 500 мең сум тора. Эльза Халыу мине котлый. Башкортстан кызы һәм Эльза Шаймарданова дуслаштылар. Котлайык, дуслар. Бұл приздарды ошы Халыкай конкурсын ойыштырусы яшілік газетаһы Башкорт яшьләре иттифагы әзерләде. Улар өченче урын электромиксер һәм 10 мең акча, икенче урын япон магнитофоны, беренче урын төсле телевизор Чайка. Әле уңгарак булар. Жюри ағзалары үзләренең фикерләрен әйтсеннәр, рәхим итегез. Хөрмәт, тагын да безнең монда спонсорларыбыз үзләренең бүләкләрен тапшырырга әйтәләр икән. Бета концерны президенты Юрий Камалович Шәриф капылына китеп барды, калган эше бу. Шундыктан бета концерны хушы буенча мен бета концерны призларын тапшырам. Значит, Меркурий радиоприемниге Газима Иштуганова. электробегуди Айгөл. Айгөл Юсупова. Нурия, гафу итегез. Урок сәткәндә светомузыкальная установка «Искра». Бик кыйммәтле мал. Әйдәгез, дәресләре кул сабайык.
Kimler tileyler? Rəhim etiniz. Мен жюри ағзасы боларақ, жюри қошу бойынша бірінші, екінші һәм үшінші орындарды алғандарды, жюрінің исбатлауы бойынша алғандарды оқып ешттірем. Үшінші орын Үфі тауар фонд биржасының брокер конторасында эшләгән Батталова Венера. Оға электромиксер һәм 10,000 сум акча бүләк ителә. Рәхим итегез, электромиксер һәм 10,000 сум акча. İkinci orun бик толқынландырғыс момент дегенде Меке районының Қаран ауылы оқушысы Шаймарданова Эльза. Ол жюрisi менен япон магнитофоны менен бүләкләнә. Рәхим итегез, япон магнитофоны. Һәм беренче орын Федоровка районының Илке Сатырман ауылы кушығы Султанғулова Ләйсә. Ол төсле телевизор менән бүләкләнә. Рәхим итегез. Қызғанысқа қаршы жюрила 2 председатель һәм 2 рәистің фикері ортаға ярылды һәм біздің жюри ағзасы һәм аның сопредседателі Николай Анатольевич Швецовтың өзінің фикері бар. Өзінің фикерін әйтер өчен аны сәхнәгә чакырабыз. Tamam, Хайрек Изустар. Друзья, как председатель жюри имею право на собственное мнение. По моему мнению, по моему личному, первое место я хочу представить Шаймардану Эльзе. Первое место. Девочка, мой приз. Второе место я присудил Расуле Лилии. Поверьте, это стоит больших денег.
Третье место я присудил Фатисламе Нурие. И 3 специальных приза симпатии президента я присудил Баталовой Венере. Кстати, из 7 участниц 2 это работницы нашей биржи. И Венера одна из них. Она не только хороший работник, оказывается, она может участвовать в соревнованиях. Второй приз президентской симпатии я подарил Юсуповой Айгуль. Если вы будете снимать, и жена меня увидит это дело, это убьет точно. Я ревнивая. И Штугановой Газиме я подарил специальный приз за женское обаяние. Я не стал присуждать Лейсан, потому что есть первое, второе место, есть призы симпатии, а есть просто гран-при, правильно? Лейсан, я тебе гарантирую место на Уфимской товарной фондовой бирже и дарю тебе 100-тысячную акцию нашей биржи. Друзья, вы можете осудить президента и как председателя жюри, что у него мнение разошлось с членами жюри. Но это моя маленькая месть, потому что в башкирском конкурсе посадили председателем русского и ни черта не дали переводчика. И они все поняли. Вот как мужчина, как председатель жюри, что я понял, то я присудил. А вам судить, прав я был или нет. Спасибо, до свидания. Спонсорларга бик зур рәхмәт. Һәм әйтеп китәргә кирәк, бүгенге кисәне оештыручысы, ягъни сценарийды ядучысы, сәхнәгә куючысы, ул Үзе сәнгать институтының 4-нче курс студенткаһы Розалия Бикмөхәммәтова. Кадерле доктор, әлбәттә, бұл Башкортстанда халыкай конкурсы тәүге оештырыла. Әлбәттә, уның җитешмәгән яктары ла, кытыршы мәлдәре ла булгандыр. Без һәм алда гафу итәбез. Киләһе халыкайда без үзебезнең җитешсезлекләрне бетерергә вәгъдә итәбез. Хушыгыз, киләһе узышканга тиклем